Сәлем, дусларым. Урамда бик матур көн. Ап-ак кар яуган. Мин авылда әби-бабам янында уйнап кына тәмле ризыклар ашап кына ятмыйм. Мин аларга булышам да. Менә бабам әйткәнне көтеп тормадым. Көрәкне алып чыктым әле. Тырышып кар керим. Булышам мин бабама. Әби дә көтеп тора. Пиштә пешә, кабартма. Шатлансын әле бабаем. Ялт итеп торсын бар җир. Горурлансын эштән генә. Оныгым булыша дип. Менә шулай. Ой, ничек суык. Менә шулай. Хоп, хоп. Дусларым, сез дә әби-бабайыгызга булышыгыз. Сау булыгыз. Дусларым, без урамда уйнап кергән арада әбиемнең кабартмалары пешергә дә өлгергән. Менә. Сарбай, бер кабартма сиңа, ә берсе миңа. Әбимә әйтеп килим әле, безгә чәй дә ясап куйсын.